Hello guys, давай рофлить. Все, хазыр концертка әзерләнергә кирәк. Теге җырны сез җырлыйсыз бит әле ди. Может, мин вообще плиточниктыр. Хатын әйтмешли, нормаль эшкә керә алмаган кеше инде. Бәләкәй чактан калган бер гештальдым бар икән. Мин монда утырсам, кришталны тотмагыз инде. Бер атна эчендә мин бер альбом эшләдем. Мин яхшы полицейский инде. Начар полицейский ул әле кеше. Яшәсен татар теле. Сәлам дуслар, сезнең белән мин Айгөл Борһанова һәм сез Килде китте шоу тапшыруының яңа чыгарылышын карыйсыз. Бүген бездә кунакта җырчы, блогер, юмор остасы Рамил Закиров. Сәлам! Рамил Закиров, җыр телле җырчы, дәртле җырлар башкаручы, гаилә җанлы кеше, юмор хисенә бай, укчы йолдызлыгында туган. Бигрәк күп икән минем регалиялар. Әйе, миңа калса әле мин бөтенесен сөйләп бетермәдем. Ну, әти, ир. Әйе. Иң главныйларын сөйләмәдем. Ну, әле мин бик яхшы ремонт ясаучы. Тем более. Күптән түгел шуны ачыкладым мин үземдә. Чакырыгыз дигән. Чакырыгыз әйе. Тойлар, юбилейлар, ремонтлар. Беләсез дә? Әле исемдә куштырырга магу балага. Ансыда бар әзрәк. Ну, теге бик тәҗрибә җитеп бит, конечно. Шунда җыйлай инде ул. Укырбыз, әйе. Нинди яңалыклар? Яңалыклар алай менә теге хәзер менә аерып әйтә торган яңалыклар юк. Ишәт итәбез, җырлар язабыз, клиплар төшерәбез. Эй, гел кайдыбыз инде. Гүрләп яшәбез. Контент төшерә башладык. Менә яңалык, менә зур яңалыкның берсе ул без кызым белән, ул кызым белән, Амилә белән менә минем блогны уртак алып бара башладык. ШНТВдә шадымсың, кызым? Әйе. Сен дә эшкә керәсеңме? Юк, мен бүтән җирдә. Тәм бармыйбызмы ШНТВгә? Тәм бармыйбызмы? Барам инде эшләшкә пока беләким монда. Пока. Эшкә бардым. Халыкка ашый. Эй, малай, язалар. Комментарийлар язалар. Лайклар куялар. Безгә шул кирәк инде. Әйе, ул шул карахат мине нәрсәсен шулай карадым. Амиләне без ШНТВгә шулай чакырдык. Әйме, һәм дөрестән дә сезне карарга рәхәт, кызык, ул үздә шундый кызык иттереп шундый уй фикер йөртә. Әйе, ну аның харизмасы көчле инде. Миннән килгәндер инде, миннән килгәндер. Шулайдыр. Но аннан соң икенче менә ассызыклап әйтәсем килә, кеше шуны сизә, ул чип-чиста татарча сөйләшә. Һәм менә бу кешене, күп кешене җәлеп итә. Менә ул контент, чиста татарча, андый бәләкәй балалар бик сирәк икән алай татарча сөйләшкән балалар. Менә ул мине шаккатырды, чөнки һәр өченче комментарий бигрәк матур сөйләшә, бигрәк татарчасы чиста. Дөрестән дә контенттыгыз бик матур, без аннан сөйләшербез тагын. Шундай рәхәт нотада күчәбез кагыйдәләргә. Мин әзерләгән сораулар барысы да синең турында. Әгәр дә син сорауга дөрес җавап бирәсең икән, без киләсе сорауга күчәбез. Әгәр дә син ялгышасың икән, сиңа җәза үтәргә кирәк була. Дөреслек әйтергә яки гамәл кылырга. Синең ике подсказкаң бар. Беренчесе, дустыңа яки якын кешеңә шалтыратып, 1 минут эчендә дөрес җавапны белергә. Икенчесе, миңа матур итеп күз кыссаң, мин ике дөрес булмаган җавапны әйтәм. Сораулар синең турында. Җавапларны син беләсеңдер инде. Менә шундый кагыйдәләр әзерме син? Мин әзер. Ә бүләккә нәрсә? Бүләккә бер кичкенә генә матур гына бүләгем булачак. Ура, бүләк тә була икән. Күчәбез беренче сорауга. Эх, дәрт бар иде җыры клибында. Беренче минут 30 секундында син нәрсә эшлисең? Ого, бигрәк шундый сораулар була монда. Димәк, Мин так, вариантлар. Әйе, синтезаторда уйныйсың, йыгыласың, барабанда уйныйсың, шор белән биесең. Булар барысы да булды. Мин беләм, эх, дәрт бар иде җырының 1 минутта 52 секундында кушымта башлана. Менә шуны беләм. Хәзер сөйлим. Миңа иптәш малайым футболка ясаткан иде. Мин бит инде популяр җырларым күп. Әйе. Берәү. Юк инде алай диме. Шулга бит инде. Ул миңа бүләккә ясады, менә ул футболканың принты, шул җырның как будто теге ползунок бара бит инде. Һәм ул аны менә шул футболкага төшереп ниткән. Һәм анда 1 минутта 52 секунд тора. Әйтәм, нишләп именно шул вакытны сайладың? Мин кирдем, җырны теге әйләндердем кушымтасына кадәр. Һәм анда 1:52. Шуңа күрә син уйлама, бу теге һавадан алынган дип инде.
О, нәк кушымта башланган җирдә. Ә монда, әгәр дә без логиканы, мантыкны кушсак эшкә, анда беренчесендә бит инде бәләкәй балалар беренче куплетта. Бу беренче куплет. Барабанда уйныймдыр бәлки. Синтезаторда мен анда уйнамадым. Шар белән биргә тоже могу. Но мин нишләптер барабанда уйныйм дип уйлыйм. Алабыз җавапны. Әйе, өченче җавап. Алдык һәм дөрес җавапны күрсәтәбез. Дөрес. Менә бит. Нәрсә бу? Беренче җавап, әле бу минем уйлаганым авыр сорау дип. Анда син шундый. Юк, шуннан да авыр сорау бит. Без просто менә шулай итеп уйлап. Менә мин шундый тәккә кеше дигән. Әйе. Просто мин әзерләндем бу тапшыруга, беләсезме? Ярты ел әзерләндем монда килер алдыннан. Үземнең бөтен клипларымны карадым. Син дөрес җавап бирдең, күчәбез киләсе сорауга. Әйдәгез. Илюзия белән беренче свиданиедә нәрсә ашадыгыз? Мин моны хәтерлим. Точно бананлы торт түгел. Беренчедән, моны әйтергә кирәк, без Илюзия белән менә шушы Шаян ТВ, ТНВ вакытта хәзер ул редакциянең исеме ничек? Хәзер Шаян ТВ бит инде. Ул вакытта яшь ТНВ редакциясе иде. ТНВ кысаларындагы теге яшьләр, без яшьләр идек ул вакытта. Яшьләр тукталышы. Әйе, мин шунда эшли идем алып барыш булып. Илюзия дә шул нидә эшли иде редакциядә. Һәм без ТНВда таныштык. Мин аны беренче тапкыр күрдем. Озак вакыт чакырды мин аны свиданиягә. Берәр ойлап булгандыр, наверное. Мин башта теге социаль челтәрләрдә язып, телефон табып шалтыратып, язышып. Мин вакытта үзем Шалда яши идем. Ә ул Казанда студент. Ә монда килеп эшлидер инде. Монда килеп эшлидем. Мен съемкаларга киләм, менә шулай теге. Мин ике шәһәр арасында идем. Әйе. Вот. И ул вакытта мин теге тормышым буена күп нәрсәләр эшләп карадым, эшмәкәр рәвешендә. Ул вакытта минем суши бар иде анда. Ул вакытта мод, шундый ни бар иде. Суши бар? Әйе. Бөтенесе кемнең әзрәк акчасы бар, бөтенесе суши бар ача иде. Һәм хәтерлим, Шаллыда мин бит инде һәр вакытта да эштә булырга тиеш. Ә ул Шалныкы кайткан бу. Әниләр янына. Бер заман язам мин моңа әйдәм әйтәм, свиданиягә барабыз. Шулай яздыңмы? Әйе, нәкъ шул интонация белән. Әйдәле свиданиягә барабыз. Мин әйтәм. Илюзия, җаным. Ризалашты бу. Наконец-то. Ризалашты. Әйе. Сөйләштек без күрешергә, фәлән җирдә. Хәзер газ инде кемнәр Яршаллыдан карый, алар беләләр инде анда төрле районнар. Газ. Салам газ. Әйе. Мин үзем яңа шәһәрнеке, но газ тоже күңелемә якын инде. Газта әйдә, шул җирдә күрешәбез, әйдә. Все күрештек. Мин килгәндә карыйм, бу үзгенә түгел. Бу теге классик. Классик менә шунда уйлап куйган классик. Дус кызын яртып килгән бу. Мен аны инде свидание инде бу. Һәм бөтенес әле дус кызы гына түгел, дус кызы һәм аның егете бугай, шундыйрак формат. Теге үзенә килергә курыккан микән инде ул. Мин Бу смотрины да бит әле. Сине күрсәтә, сезгә ничек дигән нәрсә бар кызларда. Бәяләргә кирәк. Әйе. Мин инде үземчә теге все машиналарны җудым, все анда. Әзерләндем, килдем бу. Аннан соң шулай урамда йөрдек тә киттек без Шаллыда бит инде. Ул менә минем визитный карточка Әхдәр бар иде җыры. Шаллының визит карточкасы ул Газ. камыр эчендә сосискалар. Сосиска в тесте дип атала. Ак батыр. Әйе. Белмим, моны әйтергә ярыймы, аны брендларны әйтергә ярыймы. Шаллылар языгыз. Шаллылар. Әйе. Традиция буенча, теге классика буенча әйтәм. Әйдә, киттек, ашап алабыз. Ул вакытта тоже студентлар бит. Һәм камыр эчендә сосиска ашадык. Ул эчне ашады. Неожиданно. Я вас была, знаете, хәтерләмим ничә ашаган. Илюзия. Ул вакытта ул сиңа романтик идеме? Менә шул җиргә бару. Әлбәттә инде. Мин ничек дип әйтәм? Мин үземне бик нык романтик дип әйтә алмыйм. Минем кай вакыт башыма идеялар килә, менә мин бәлки кайдыр югалгандыр ул, бәлки ул хис минем, яисә тормыш
урынга отыртканмын инде. Әзрәк. Әйе. Белмим инде, теге, минемчә, үзенә бер романтика бит инде. Романтика булмы? Ну, беренчедән моны әйтергә кирәк. Монда нинди романтик булмасаң да, әгәр дә син свиданиегә дус кызың белән һәм аның егете белән киләсең икән, монда бөтен романтика юкка чыга. Шәлпәрвә килеп Әйе. Монда нинди генә мин теге чәчәкләр белән килеп аны теге иткән булсам да, монда романтика юк. Шуңа күрә камыр эчендәге сосиска ашау бик шәп романтика дип уйлыйм. Бик шәп, әйе, рәхәтләнеп, тамак тук. Әйе. Рәхәт. Арзан. Алдык жопны, әйе. Һәм дөрес җавапны күрсәтәбез. Әйдәгез. Әлбәттә, әлбәттә камыр эчендә сосиска, әлбәттә. Монда сезнең тагын бер тарихыгызны тыңлау рәхәт булды. Күчәбез киләсе сорауга. Чаллыда автобус билетының бәясе ничә сум? Хәзерге вакытта. Әйе. Вау. Син беләсеңме менә нәрсәне сорыйм? Мин Илүзә белән шулай сөйләштем. Әйме? Син билетлар җыйгансың, проезднойлар җыйгансың. Әйе. Менә бу бик кызыклы. Минем гомән бар инде ул ниндидер шундый теге ничек дип әйтә, барахольчикны инде. Әйе, каян килгәндер ул мин. Ә син теге мотор санауларны җыйдыңмы? Юк, бөтенесендә. Просто бармы, бар. Просто кызык бит инде. Минем бәләкәй чактан күп әйбер бар. Мин футбольный карточкалар җыям. Анда теге шундый календарьлар, ул вакытта футбол белән мавыгайм. Мин хәтерлим, минем бүлмәм без 3 башта Малосемейкада яшәдек. Аннан соң Малосемейкадан кинәт 3 бүлмәле фатирга күчтек тә, минем үземнең бүлмәм. Вау. Опа как раз китте студент булып укырга Казанга. Мин үзем генә калдым, мәктәптә укыйм. Әниләр шундый, "Всё, бу синең бүлмә, теләсәң нәрсә эшлә." Мин беренче итеп тутындым, сатып алырга менә шундый зур плакатлар, анда футболистлар, ниләр. Всё, ябыштырып чыктым минем бүлмәм теге Америка киноларында бар бит инде, менә шуңа ошаган иде, менә шундый теге анда прям халык бөтен җирдә футболистлар, ниләр эленеп тора. Беренчесе шул, икенчесе аннан соң бәләкәй карточкалар бар иде, календарьлар шундый теге. Анда шулай ук футболистлар тасвирланган. Аннан соң инде бөтен егетнең дә кызның да минем яшьтәш 90-нчы елларда бәләкәй булган кешеләрнең ул фишкалар бар бит инде. Аларны җыяйк инде, аннан соң менә шуннан тыш тукта бит инде шуңарда. Юк инде минем билетлар, проезднойлар, аннан соң төрле иске акчалар, ниндидер менә. Нәрсәгә кирәк инде ул миңа, белмим. Ну менә күңелгә ошый инде. Күңелгә якын. Проезд турында. Әйе. 43, 44, 45, 46. Ну, соңгы тапкыр йөргәндә 30 ничә сум билет? 38 ми, 39 сум? 45 сум дип әйтик әйдә. Алдык җавапны. 45 сум. Һәм дөресен күрсәтәбез. 46. 1 сумга ялгыштым. Аллага шөкер, күчәбез дөреслеккә яки гамәлгә. Киттек. Нәрсә сөйлибез беренче булып, дөреслекме, гамәлме? Дөреслек булсын әйдәгез. Синең тиздән концертың булачак. Октябрьдә көтелә, әйме. Беренче сорауым булыр, ни өчен син аны күчердең марттан октябрьгә? Һәм икенчесе, ни өчен кем ул дип атадың? Бик тирән бит бу менә, әгәр дә уйлап карасаң. Әйе. Хәзер мин барсын да аңлатам. Вакытыгыз бармы? Бар. 2 сәгать. Эфир вакыты безнең ничек бетә? Шикләнгәнме, юкмы? Беренчедән, ни өчен күчердем мин аны? Соңгы арада, соңгы ярты ел тирәсе, минем эштә ниндидер үзгәрешләр. Шимдә, күңелемдә мин моны кризис среднего возраста. Шуның белән бәйләдем. Миңа инде 36 бит миңа. 36 яшь. Һәм шундый уйларга чумам. Вроде 36 яшь. Әйе, йортым бар, әйе, фатирым бар, гаиләм бар. Но тормышта мин нәрсә эшләргә тиеш микән? Кем булып яралганмын син бу дөньяга? Җырчы булыпмы? Җырчы булып дип уйласаң, вроде алай теге бик Казанга уңышларым да юк шикелле. Аннан соң менә юмор белән шөгыльләнә бит инде. Аның белән тоже теге бик кызыксынып, бик теге мавыгып, мин юмор эшенә кирип киткәнем. Я юмористмы мин? Я булмаса менә теге әйттем бит инде ремонт ясаганда дип тә, ремонтлар ясый башладым да, ремонтта да вроде теге плитка салам, плитка килеп чыга. Аннан соң может мин вообще плиточниктер.
Һәм менә шундый уйлар теге бик нинде шайкый мине теге якка бу якка. Һәм менә бу концертны менә мин аны ноябрьдә уйладым да. Мин гомумән Казанда сольный концерт турында бик күптәннән уйлап, максат итеп куйган идем, хыялланган идем. Һәм менә ноябрь тирәсендә, минем ноябрьдә нидер шундый туган көнем алдыннан ялгышмасам, мин уйладым, нәрсәгә сузып йөрим мин? Минем бит инде теге җырларым бар. Тамашачыга күрсәтер әйберләрем бар, материалым бар. Шуңа күрә бүлешәсе килә. Әйдәлем концерт куябыз. Һәм сөйләшеп куйдым. Мартның 31-нә Чулпан концертлар залын сөйләшеп куйдым. Әйтәм, все, әйдәгез 31 март. Все. Все, вроде әзрәк тегән итте. Әйтәм, все, хәзер концертка әзерләнергә кирәк. Әзерлек башланды, әкрен генә әзерләнәм, әйтәм. Ләкин менә шул декабрьдан башланды да инде ул январь азакларына кадәр опять нидер төшенкелеккә бирелдем мин. Вроде әзерләнәсең концертка, вроде нитәсең, но күңелдә ниндидер эмоциональ һәм энергиям юк кешегә менә бирердәй, менә шундый халәттә мин. Мин не то что теге сәхнәгә чыгып бүлешергә, миңа үземә берәрсе бирсен дигән формада. Һәм вроде концертка әзерләндем, вроде теге репетицияларга да йөрибез, егетләр белән. Минем дә ул концертны гомумән әйткәндә теге гади просто җырдан ясалган концерт түгел, ниндидер теге театр өлешләре кертеп, ниндидер менә шундый кызыклы булсын иде дип менә миндә гомумән шундый әйбер бар теге. Необычный булсын иде әле дигән сыман иде. Менә шундый әйберләр итеп теге мозговой штурмнарга йөреп инде. Вроде концертның әзерлеге бара, но күңелдә юк менә минеке дигән түгел, мин тулысынча булдыра алырмын дигән уй. Я это смогу, я это осилю дигән. Менә сәбәпләр эзләү. Аннан соң карыйсың бит билетларның ничек сатылганын. Билетлар да бик әйбәт сатылмый. Теге, анда инде концертка кадәр дә вакыт күп. Ул нәрсәдә әзрәк нитте. Шуннан соң әйтәм, туктале, ашыктым бугай мин бу карар белән. Концертны куям дигән карар белән. Әйдә башта үзең дә бүтән әйберне полкаларга урнаштыр үзеңнең башыңда. Аннан соң инде халыкка рәхәтләнеп үзеңнең иҗатыңны, үзеңнең теге күрсәтер әйберләреңне күрсәтерсең. Шул, ни өчен кем ул дип атадым мин аны? Бу инде минем беренчедән стендаптан килгән образ. Стендап бит инде ул үзеңнең тормышыңда булган, син теге ниндидер әйберләрне күзәткән әйберләрне халыкка кызык итеп мәзәкләр өстәп сөйләү. Әйе. Әйтгәндә ниндидер җырчы һәм мин дә гадәттә минем моңарчы бит инде сольный концертларым куйганым бар, Чаллыда да нидә. Һәм мин концертларымны үзем яза идем. Әйтәм, туктале, минем бит бар язылган әйберләрем, концертта сөйләп торган. Сөйләп карыйм әле. Шуларны чыгып сөйләп карадым. Үземә ошап китте. Ешрак чыгыш ясый башладым стендапта. Һәм менә шул материалларны язганда үзеңнең ничектер позицияләштерергә кирәк. Менә әйтгәндә кемдер ябык, һәм ул исәнмесез, минем исемем анда Рифат Зарипов турында сөйләп, һәм мин ябык. Һәм ул менә тормышында булган ябык кешеләрнең проблемалары яисә үзенең турында сөйли. Минем турында уйлый башладык. Минем позициям ничектер? Ничек микән дип инде. Һәм егетләр ул вакытта как раз мин ремонт та ясыйм, җырлар да иҗат итәм. Әле ул вакытта мин рэп та нитә башладым, яздыра башладым. Ничектер рэп белән мавыгып киттем. Аннан соң бит инде теге кешеләр чүт син слишком күп, аннан соң эшмәкәрлек тә бар бит инде минем теге төрле юнәлешләр. Син вообще кимсең? Менә шунлыктан кирип китте. Һәм минем монологларым да күпчелек менә шуннан башланыла. Теге исәмс минем исемем Рамил Закиров, мин җырчы да, блогер да, стендапер да, или хатын әйтмешли, нормаль эшкә керә алмаган кеше инде. Вот шундыйрак формада. Һәм шунлыктан мин теге һәм моңа әле кушылды менә шушы әйттем бит уйлар да бурчый мине дип, кемсең мин дип. Һәм аннан соң бу тормышта еш очрый торган әйбер кешеләр таный да менә күптән түгел бер кызык ни булды вакыйга. Мин бәлки кызым белән коляска белән барам нидән урамнан. Һәм минем янга килә дә бер хатын. Теге җырны сез җырлыйсыз бит әле ди. Мин беренчедән теге,
Койсы жырны беренчедән и точно мин микән. То есть миңа шатланыргамы или моңаергамы? То есть ул мин таныдымы я танымадымы? Ну мин әйе дим инде әйтәм, әйе, мин җырлыйм. И шуннан теге то ли миңа, то ли үземнең кызыма шундый теләк теләде. Ярар, яхшы гына үсәргә сезгә ди. Вот, то есть шунлыктан менә ул теге минем монологлар в основном шуңа төзелгән инде. Беренчедән шул, а икенчедән мин менә шул концерт тармакларын, менә концерт кысаларында шундый тамашачы белән менә шундый үземнең башымда булган уйларны ачыктан-ачык алар белән сөйләшмәкче була идем теге. Җәмәгать, кем соң мин? Кем мин? Әйдәгез бергә ачыклыйк әле. Юмористмы мин, җырчымы мин? Я булмаса мин просто гаилә башлыгымы, эшмәкәрме, блогермы? Бу гомумән әйткәндә миннән генә чыга торган сорау түгел бит. Бу мин аны уйладым. Менә кеше афишаны күрер дә нәрсә уйлар микән дип. Менә минем фотография. Рамил Закиров дип язылган. Һәм беренче аның фикере. Кем ул? А монда уже язылган аның өчен. Рамил Закиров кем ул? Рәхмәт бик зур шунда ачык җавап бердең. Килеп күчәбез килә сорауга. Хәзерге вакытта Telegram аккаунтыңда, Telegram каналыңда соңгы пост астында ничә реакция бар икән? Менә бу Telegram каналны да булдырганда мин ниндидер теге шундый дулкын китте дә бөтенесе менә Telegramны да булдырырга кирәк. Мин әйтәм, ярар, әйдәгез, мин дә Telegram канал булдырам. Что-то бер ара нәрсәләр куеп бардым да соңгы пост нинди булды микән анда? Ниндидер видео куйганмындыр мин анда. Мөгаен, чөнки ниндидер теге кыска видеолар төшергәндә, искә төшкәндә мин аны, Telegramда бер Telegramга куям. Һәм даими комментаторлар да бар анда, между прочим, бер-ике кеше, бер кешене точно беләм инде. Әни минем. Иллюзия. Ике получается. Юк, иллюзиядә нидә комментарий калдырмыйлар анда. Бер ни бар анда, бер егет минде. Ну, мин үзем теге шәхсән белмим, но гел теге. Әйдә, брат, син давай алга дигән менә шундый теге фанат мин просто поддержка инде шундый. Һәм анда лайклар, ниләр, реакциялар бик күп түгел инде гадәттә, чөнки теге даими булмагач, система булмагач. Шуңа күрә мин һавадан гына алып әйтә алам, 4 булсын. Так, җавап. 4. Һәм дөрес җавапны күрсәтәбез. 5. 5 булган икән. Монсында иллюзиядә куйган булган, наверное. Әйе. Шуның белән 4 янда. Менә иллюзиядә куйган 5. Минем табып карыйсым килә иде сиңа. Бабай. Бабай альтер-эго, я. Ул уянды дуслар арасында. Менә кушаматлар ниләр бар бит инде. Кай вакыт мин шундый теге ничек дип аңлатырга, шундый теге ворчливый. Нәрсә сөйләп бирә торган. Нәрсәдер ошамый һаман. Нәрсә килдегез монда, менә шундыйрак ни. И шуннан кирип китте дә бөтен себе, бабай дип йөртә башладылар. Һәм аннан соң берсендә мин теге офиста утырганда, ничектер менә шундый теге иҗади җырлар иҗат ителмәгән вакыт, инде озак вакыт, бер еллап җырлар юк. Ну нәрсәдер иҗади эшлисем килә. Уйлап утыргач, аңладым мин, минем, оказывается, бәләкәй чактан калган бер гештальтым бар икән. Менә психологта утырасың, гештальтлар турында сөйләшәсең. Ул рэп-альбом. Мин бәләкәй чакта, менә футболдан соң минем башланды рэп. Пубертат буймы вакытлары. Шул вакытлар, мәктәп җырлары. Тупак Шакур, анда Бигги Смолс, шундый рэперлар мин теге бер нәрсә аңламыйм, но тыңлыйм инде. Вообще качает шундый прям мине. Һәм хыялланып йөрдем әйтәм, рэп-альбом эшләргә иде, вот шәп булыр иде инде. Утырдым да һәм менә бер атна эчендә мин бер альбом эшләдем. Бер альбом ул 8-9 җыр. Һәм алар әгәр дә менә телевизор караучылар, менә тамашачылар, әгәр дә сез менә ул альбомны тыңларга теләгез була икән, менә ул электрон мәйданчыкка кирип, альбомны тулысынча тыңларга кирәк. Анда чөнки
һәрбер менә теге һәрбер трек алар бер-берсе белән бәйле. Һәм менә бу бабай күзлегеннән барсы да. Менә шундый нидер альбом чыкты анда. Анда акча турында җырлар да бар. Анда Әлиф ба дип аталган җыр бар. Чөнки без тел темасына сөйләштек бит инде. Бу мине бик борчый торган тема. Анда и туган тел дип аталган җыр бар. Һәм икенчесе бар Әлиф ба дип аталган. Әлиф ба дигән җырда анда 3 куплет һәм һәрбер куплет бер хәрефкә башлады. Укып китә аласың? Әйдә. Беренчедән бисмилла бир бишне бирешмәскә, берсеннән берсе бирән, буларга бүтән бирмә, башмакларын бардылар, бизгәннәр бит бу байлар, бәрәннәр белән бергә, 5 бүре бер бүлмәдә, бүселгән бүксәләре, буялган бүрекләре, баҗайлар бөтенесе, бага берсенә берсе, былтыргы балбаллырак, бәллүр бакал башыннан, бәхет бит бердән булса, булачак та балалар, бер дә байлыкта булмас, бабай башны бутамас, бурычларга батмаска, бугазың буш булсынга, бөкре булма бул буйчан, белемнәргә бар братан, бала баласы балдай, барсын белә бер бабай. Бу б хәрефенә. Аннан соң хәрефе һәм д хәрефе. Алла. Моны бит әле уйлап бетерергә кирәк. Мин Һәрбер сүзне сүзгә кушам. ничектер уйланды ул. Моның белән мин теге татар теленең байлыгын күрсәтәсем килде менә тыңлаучыларга. Әгәр тыңлап карыйсыз икән менә теге кемдер әйтә бит, татар теле шундый ни, татар теле бик бай тел. Шуны кыр рәхәт яшәбез синне. Яшәбез киләсе сорага. Шәһри Казан электрон газетасында Рамил Закиров кызына нинди исем биргән дигән мәкалә сәгать ничәдә куелган икән? Вау! Шундый ук сорауларны. Шәһри Казан. Әйе. Әйдә подсказкага тигәле. Әйдә. Мин чөнки мин кемгә шалтыратырга икән белмим. Миңа бик ошады бу. Әйме? Һәм без алып атабыз. Ике вариант. Ике вариант. Или 3-не. Әйдә 3 вариант алып атабыз. Берсенә бар. Бигрәк рәхәт калдырырга. Бигрәк рәхәт калдырырга. Без алып атабыз икенчене һәм 4-нчене. Ага. Димәк 21-дә 11 я 33. Нинди социаль челтәрдә куелган? Я аларның сайтында. Алайса мин белмим инде. 21-дә 33 дип алыйк. Әйдәгез соңрак вакытны, чөнки яшь кеше куйган моны. Алдык җавапны һәм дөрес җавапны күрсәтәбез. Афәрин! Без моңа бик шат. Афәрин! Бу сезнең беренче кызыгыз турында иде. Мәкалә рәхәтләнеп 33 минутта куелган. Рәхәтләнеп күчәбез киләсе сорау. Минем һәм синең ВКонтакте социаль челтәрендә уртак дусларыбыз ничәү икән? О! 26, 27, 28, 29. Мен күбрәк дип уйлаган идем. Так, уртак дуслар санында тоже күпкә генә төртәбез инде. Беренче уенга нәрсә килде? 28 дип килде. 28 дип килде беренче. Алабыз җавапны. Әйдәгез салыйк. 28 булсын. Дөрес җавапны күрсәтәбез. Тагын бергә генә. Бергә генә ялгышты. Һаман бергә ялгышып барабыз. Уйладым мин аны. 29 була димме? Әйтмәдем генә инде. Тагын иллюзиянең шедер инде бу. Әйе, бәлки. Шәп, күчәбез. Дөресрәк китте хәмәлгә. Нәрсә сөйлибез? Әйдәгез гамәл булсын. Әйдә гамәл булсын. Без синең белән хәзер рәхәтләнеп тренд төшерәбез. Сез бит блогерлар, әйме? Рәхәтләнеп, менә минем дә блогер буласым килә. Әзрәк сезгә ияреп кенә барып, бергә биебез хәзер. Әйдәгез биебез. Биюне шәпләп бер биргә кирәк. Ай, бирбез, ташта инде. Бездә калам инде. Слушай, мен беләсең нәрсә сизәдем бар? Менә мин ул образны кушкандаймын тегән. Бер хатын илини, и мин сизәм, что андый образлар бүтән кешедә бар. Менә сиздә дә кабына башлады бит ул. Инде. But if you let her see that man say, look, sure that you're not that shy. Даёшь, ты вообще хореография шөгыльләнү что ли? Әйе, 10 ел. Тәҗрибәмез зур.
Мен, кстати, тоже бәләкәй чакта биюгә йөрдем. Менә бит, менә ул күренә. Эмиплие, Батман Таню. Оппозицияларны беләсеңме? Ну, мен хәзер үк хәтерләмим, но беләм инде теге. Беренче, икенче, өченче бу, менә бу алтынчы бугай Дөрес, менә бу 6. Беренчесе былай башлана бугай инде аны. Менә бу 1. Бер, анда ничек Шуннан соң менәнсе 2. Ага, 2, анысы. Монысы 3. 3. Монысы 4. Олай ук Хамысы биш. хәтерләмим мен. Монысы 6. 6-ны беләсең зато. Алтын беләм. Шул җитә миңа. Шул җитә. Рәхмәт, бик рәхәтләнеп син белән бийдек. Күчәбез киләсе сорауга. Фото сорау булачак. Әйдәгез. Синең ярамы-грамыңда рилс бар. Синең дә кызыңа чәчәк бәйләме бүләк итәсең. Һәм әлеге чәчәк бәйләмендә нинди төстәге чәчәк юк иде? Пам-пам-пам. Сары төстәге, шәфтәле төсендәге, кызыл төстәге яки кызгылт сары төстәге. Бигрәк матур сүзләр язгансыз. Молодцы. Молодцы. Афарин, бик матур менә икенче вариантны. Шәфтәле төсендәге. Дөресен генә әйткәндә, хәтерләмим. Мин хәтерлим андагы букетны менә төрле төстә. Мантык. Чәчәкләрне бит инде сары төстә бүләк итмәскә кушалар. Әйе. Шуңа мин иң беренче барха килгән мин сары дип уйлыйм. Чөнки сарыны куймаганнардыр мөмкин, чөнки сары чәчәк бүләк итмәгез. Ләкин хәзер искә төшерәм дә бардыр шикелле анда сары төс. Шафталу. Менә миңа шафталу дип менә сүзе бик ошады. Шуны алыйк әле. Әйдәле. Аллык. Әйе. Алдык Икенче. җавапны. Һәм дөрес җавапны күрсәтәбез. Афәрин! Яшәсен татар теле. Яшәсен матур татар теле. Менә бит нинди матур сүз һәм ул дөрес булып чыкты. Әйе. Сиңа ничек булышты? Әйе, татар теле. Дөрестән дә, дөрес бу. Кызгылт сары төстә янып торган төс шулай бар иде. Сары төс шулай бар иде. Менә шулай инде мин кай вакыт шулай шатландырырга тырышам кызларымны. Әйе. Яш буламы бу нәрсәләр? Или елына 2 тапкырмы? Еш, ну, һәрбер кеше өчен еш дигән төшенчә төрлечә бит ул. Минем өчен елына 2 тапкыр еш. Бик еш. Менә юбилей саен 5 елга бер. Ул менә шул сирәк. Юк, дөресен әйткәндә мин менә букетлар алганда бөтенесен дә алырга тырышам. Менә ул беренче кызым туганнан бирле, белмим, ул теге хәзер әйтәләр бит инде, хәзер шундый җаваплы, үз үзләрен ишетә, белә торган, балаларын ишетә торган әти-әниләр чоры дип. Шундый теге Ишеткәнем бар. Әйе. матур итеп кенә аңлап нитеп. Һәм инде без беренче бала туыр алдыннан бик күп укыдым мин, төрле китаплар, төрле теге видео дәресләр карадым. Әти кеше, кыз кешенең ул беренче менә тормышында булган ират, һәм ул аңа шундый мөнәсәбәт күрсәтергә тиеш, аны яратырга тиеш. Ачуланмаска, һәр вакыт мактап торырга, чәчәкләр бүләк итәргә, шулай теге яхшы мөнәсәбәт белән күрсәтергә. Әйе, күтәрергә. Әни кеше ачулансын, нитсен, менә шул теге. Безнең гаиләдә шуңа күрә теге 2 кыз булгач, мин яхшы полицейский инде. Начар полицейский ул әни кеше. Шуңа күрә мин инде теге тырышам, букетлар алганда да, чәчәкләр алганда да һәрберсенә теге әлбәттә инде иллюзиягә зур, кызларга бәләкәй генә букетлар. Гомумән бик матур күренеш бу. Без синең белән тапшырыбызның ахырына килеп җиттек һәм минем сиңа бер кызыклы гамәлем калды. Минем сиңа 7 сүзем бар. Һәм син 1 минутлык стендап ясарга тиеш буласың. Шул сүзләр белән. Тапшырам. Так. 1 минутлык стендап. Ну ярар 30 секунд булсын. Кәләпүш, бәлеш, шуклык, җиләк, кычыткан, тимер һәм йокы. Нәрсә дип әйтим соң инде? Минем исемем Рамил Закиров. Башымда кәләпүш булмаса да, мин татар эстрадасының популяр җырчысы. Минем 3 популяр җырым бар. Бер популяр җырым бар. Җиләк.
Чырайым жилекке шоған. Аюк шаярым, шытқанға. Минус 2 сөз. Минус 2 сөз. Юк Тимирге. Шуқлық менім қанда енді. Шуқлық менім қанда. Шоңадыр енді мен теге. Шундай хөнерлер сөйлегенмін. Жыршы, блогер, юморист. Yok, дұрысыңын айтканда шәп. Чөнки блогерлар килеп сорый, ник синең подписчикларың әз дип. Сен әйтәсең, мен бит жыршы. Жырчылар килеп сорый, ә нишләп синең концертларың юк? Сен әйтәсең, мен бит блогер. Юмористлар килеп сорый, ә чё синең мәзәкләрең синең шундый кызык түгел? Сен әйтәсең, үзегезне белегез дисең. Бітті бұсы да. Так. Шулай тіріп қазір мәзәкләрінен жәбіз. Так. Тимер. Тимер. Үйлі юқымы. Менің 36 яш. Хам бұл тегі шынды оңлашылмай тұрған яш. Бір яқтан сен әлі тегі ұлы да түгіл. Екінші яқтан уже яш та түгіл. Сен вроде, hello guys, давай рофлить. Бір вайп там булы, там, не шунды тілді, кринж. Не ловите кринж, если я здесь сижу. Мен мұнда отырсам, кринжтың тұтмағысың де, мен бет рофлить қылмай айтам, деп сөйлешесің. Но сен достарың оны оңламай. Уже. Йоқларға соң ятасың, но яшьләр шәйінде. Но ерте оянасың. 6-да. Түнне 2 тапқыр. Чөнки йоқлы юк. Қыш күні обязательно гамашлар киясың аяғыңа, жылы, прям не. Ну шулай ук жайгы кроссовкидан, вроде сен тіге. Шулай ук башыңа обязательно шапка киясың. Ну шундай стильный белекейгіне, тіге барып башыңа тұрған. Мына шундай яштамын қазір жамағат. Анан соң, тағын бір қызық айбір. Сен тіге поликлиникада отырғанда бет, ширатта, сен қорқасың сұрарға, сен қоман қолтырыйсың, сен вроде сұрарға ғана керек, сен шундай ұяласың. Но ол бит балалар поликлиникасы, һәм сен балаң үшін сұрарға керек. Вот что. Тимер. Мен қосамында көп кішінің ауыртуына бастың сен. Ойлаған бар бит. Мен мұны дұрыстан да поликлиникада отырғанда сездім. Мен ғылмайын тәге бек әрсіз дейлер бит әлі. Бек әрсіз түгел мен. Қорбы кішілер өтелерді. Мне спросить. Мен қар уақытта да сұрарға болса да мен шират. Бек сирек сұрайым мен тәге. Мені только спросить деп анда. Мен сұрарға деп. Мен лучше шират күтем, толашырға бек ярат мен шуға көре тәге. 1-2 сағат рахаттана бем? Отырасың? И кіріп сұрайсың да сен, нет дейлер де сен кетесің. Зато әзірек кіне ел өткен шекілді аласы шуны? Хәм Тимер. Әгер де мені Тимер от білән шағаштырсан, Тимер от машина бітінде бет. Ненде машина болыр едім екен мен. Менға қалса мен болыр едім Kia Spectre машинасы. Чөнки, вроде ишіткән бар, но қияфәті істә түгел. Мен де ойлап қойын сұрадым, Kia Spectre. Не дейсің ғайны? Өферін? Мене бұл импровизация? Бұл импровизация. Шәп. Ол шау өмірсіға. Рахмет. Өферін. Рахмет, бек зор. Біздің топшырыбыз ақырына келіп жетті. Хәм менің саңа кішкенегінен білегім бар. Енді әйткен едім. Неме? Зор етіп қабыл етерге әзірлен. Міне шындай. Кәнәфи. Біз сенің білен кәнәфилерге отырып әңгіме алып бардық. Рахатланып сөйлештік. Әліге кәнәфия қарап біздің топшырыбызны есіңе. Түшірірсің. Ой, рахмет. Бұл сенің қызларыңа да шәп бөлек. Шәп, рахмет бек зор. Қоршақларын. Яшасын кәнәфи. Яшасын Шаян ТВ. Шаян ТВ. Рахмет бек зор. Достар,
Сіз біздің Шаян ТВ социаль челтәрләренә язылырга онытмагыз. Безгә лайклар куйгыз һәм инде әлбәттә комментарийлар языгыз. Без барысын укып, карап барабыз. Безгә бүген шәп кеше, рәхәт кеше, ут кеше, юморист Рамил Закиров килде һәм китте. Рәхмәт бик зур чакырганыгызга һәм караганыгызга. Молодцы, афарин. Булдырас. Шафталу. Сездә, дуслар, Рамилгә шулай ук лайклар куйгыз, име? Комментарийлар языгыз. Куйгыз, пожалуйста, лайклар, комментарийлар языгыз. Ну, хейт ясагыз да була инде. Әгәр дә ошамый икән. Мин гомумән теге хейтка бик игътибар итмим, конечно. Ну, шулай да ясагыз була. Комментарий Үзегезне соны. иркен хис итегез. Языгыз. Лайклар куйгыз. Эх. Хуш-хуш, сау булыгыз. Пока-пока.